Assalamualaikum jemaat. Biz Iftarda kafeler күзәтү сәхифәсен башлап җибәрәбез. Бүген Кремльдәге Түбәтәй кафесына барабыз. Динә дә безнең белән. Нәрсә самокат настроен менәсеңме? Бир монда бир. Монда Кремльдә киендереп куйганнар. Безне дустыбыз Ландыш ифтар мәҗлесенә чакырды. Без барабыз дип өметләнәм инде. Килеп җиттек. Килеп җиттек, монда керәбез. Әйе. Бу якта Тимерхан, бу якта Түбәтәй. Бу якка. Хәзер излибез. Biz sana kalып жүрүшләр. Assalamu alaikum. Монда Түбәтәйдә була торган балалар менюсы юк булып чыкты. Шуңа күрә без аларга кичкенә эш-пешмәкләр алдык. Бәяләргә килгәндә кафеның интерьерын, урнашуын исәпкә алганда уртача дип әйтергә була. Ифтар вакыты җитү белән өстәлне тагын да тулыландыра башладылар. Су һәм хөрмә җимеше һәрбер авыз ачуга бушка дип беләм. Ризыкларга килгәндә мин бераз таләпчәнрәк, шуңа күрә үз фикеремне әйтеп китим. Барысы да билгеле тәмле булды. Әмма салатта миңа нәрсәдер җитмәде, уйланып бетерелмәгән кебек иде. Аш яхшы, чын татар ашы. Чәйнең миңа бераз катылыгы җитмәде. Бәлки заварканы куйрак итәргә кирәк булгандыр. Самавырлар әлбәттә бик зәвыклы иде. Яхшы кичке уйлап тапканнар дип уйлыйм самавыр белән. Ит белән бәрәңгеләре йомшак, гади, тәмле иде, әмма аны ни өчендер безгә чәй эчеп, тамак туйгач ахырдан гына китерделәр. Хәзер интерьер буенча миңа бик ошады. Милли элементлар, шулай ук тарихны да онытмаганнар, игътибарны җәлеп итәрлек картиналары да бар, фотога төшәр өчен матур локациялар да, җиһазлар, барысы да искиткеч. Шундый кичкенә генә музей өлеше дә ясап куйганнар, миңа калса туристларга бу аеруча кызык булачак. Сервис буенча миңа хезмәткәрләрнең матур киенүләре, татарча сөйләшүләре ошады, әмма бераз гына арганлык сизелә иде, ниндидер елмаю, күтәренке кәеф җитмәде миңа. Балалар мәйданчыгына килгәндә яхшы, уйлап эшләнгән, шулай ук милли стильдә. Исәнмесез? Нәрсә эшлисез монда? Кич буена балаларның игътибарын җәлеп итәрлек булды. Афәрин. Кафеда намаз бүлмәсе һәм нәни балаларының карау почмагы да бар. Менә зур көзгә бәдрәфләр каршында гына булып чыкты. Мондый матур кафеда килүчеләр әзрәк башка локациядә да селфи ясарга теләр иде дип уйлыйм. Кафедан соң Кол Шәриф мәчетенә бардык, тәравих намазына кердек. Буш урыннар күп иде, шуңа күрә башка көннәрдә сез дә рәхәтләнеп килә аласыз. Бүгенгә чыгарылыш тәмам. Файдалы булган дип өметләнәм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.